Кадерле редакция хезмәткәрләре, 10 гыйнварда Бишбүләк районы Матур Дим елга эргәһендә урынлашкан Каныкай авылында яшәүче атайыбыз Юлай Батыр улы үзенең 70 яшьлек матур юбилеен билдәләй. Кадерле кешебезне һездән тапшыру аша котлап китергә теләйбез дип яза киләһе хат авторы. 1952 елда ошо авылда туып үсә. 1973 елда әсәйбез Фидалия Тимергали кызы белән өйләнешеп, Ярсаллык алаһына юл тоталар. Төзүчеләр балта тахыла булып эшләй ул. 1977 елда ер тетрәүеннән немерелгән Ашхабад калаһына төзергә асалар. Берничә елдан Сибай калаһына күсеп кайталар. Өйсендәге вак көндәлек эшләргә ул бик кысылып барманы. Үзен зур эшләргә сарыф итте, акса тапты, дөнья бетәйтте. Ул үзенең барлыгы белән генә безгә ышаныс тудырып торды. Атай улга ла, кызга ла кирәк кеше. Атай кеше улына кабатлау өчен өлге булһа, кызына ул хуплаучы булып тора. Атай хүдесенә изгелек, тугрылык, дөрестлек, көз гайрәт һайган. Һәм әлбиттә был исемдә катынына, балаларына мөхәббәт тә бар. Һәрбер атай ошо хүзләрне ишетеп, үзенең гаиләгә, балаларга шул тиклемдә кирәк булуын, уларга терәк, өлге булуын аңлага ине. Юкка гына халыкта атайлы бала аркалы дип әйтмәгәндәр бит. Тик кызганыска каршы безнең тормышта бөтәһе үзгәрә. Ниндәйдер сәбәп менән аңлашылмаусанлык килеп сыга ата-әсәем арасында. Атайыбыз Каныкай авылына кайтып китә. Кызган килеш бездә атайыбыз турында насар фикер тудырырга тырышман әсәйбез вакытында туктаны. Үзен кулга ала белде. Без инде юл төшә кадерле кешебез атайыбыз эргәһенә кайткылап йөрибез. Ул безне шул тиклем матур күлдәр Дим елгаһы буйлап сәяхәт иттерә. Атай, бүген һинең матур тормыш байрамың, туган көнең. 70 яшь ул ир-егет өчен гомердән кап уртаһы гына. Ошо күркәм көн уңайынан ихлас күңелдән котлайбыз. Дөньяда булган барлык изге теләкләрне генә теләйбез. Байрамың матур көндәр, изге хәбәрдәр, шатлыклы яңалыктар гына алып килһен. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюң һине бер гасанда ташламаһын. Сәламәтлек, ян тән тыныслыгы һәм бәхеттәр генә һиңә теләйбез. Тормышың сагыл буяудардан торһын һәм дә изге теләкләрең тормышка ашһын. Өеңдә бәхет хөкем һөрһен, яныңда бары тик ихлас, тугры, ышаныслы дусларың һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Бәхетле бул, һәр көн һайын куанырга сәбәптәр тап. Яныңда якын кешеләрең, тугры дусларың булһын. Барыһы ла һәйбәт булһын атай. Араларыбызны ла ныгытһаң ине. Бүген атай һинең туган көнең. Бар дөньяда иң изге көн. Без бәхетле булһын өчен. Сөнки һин туганһың атай, һин бүген. Куаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Ерак Краснодар калаһынан кызың гүзәл киявең Женя, янсәрдәрең Милана Владислав, Сибай калаһында яшәүче кызың Эльза, киявең Вил, янсәрдәрең Аделина һәм Эдуард, әсәйебез Фидалия Тимергали кызы. Был матур ердә фәкать һинең өчен. Жыйдым шатлыкларны да, бәхетләрне дә, жайдым кисәкләр. Суыкмаклардан зур юлларга чыгар кеш кирәк. Алып барды мине йөрәк, барды җитәкләр. Мин сиңа кирәкмен бүген, син миңа кирәк. Яңадан яшәргә ирәде, яңадан ирәк. Җәлләтмим, китмим ердән нәр
Jitmegis kişi canını kala künelide Tügen sille bebek kunak irtegeminde Kıyalar aşağılar Kupkınar uter Mingi şere tügeliginde